Яңа уку йылы башланырга бер атна вакыт калып бара. Укучылар каникулның соңгы көннәреннән ләззәт алган арада флористлар белем көненә әзерләнә инде. Чәчәк букетларын ясаганда да импортны алыштыру элементлары кертелә. Чәчәкле вальс быел нинди булыр дип көтелә? Чаллыдан әзерләнгән язманы карагыз. Әлегә чәчәкләргә ихтыяж зур түгел, заказлар киләди флористлар. Күпләр 1 сентябрьгә алдан әзерләнә. Әгәр элек төрле төсле чәчәкләрне сайласалар, хәзер тематик букетлар популяр. Кагыйдә буларак сусыл төсләргә, хризантемаларга, розаларга өстенлек бирәләр. Заказы поступают. Заказлар алдан килә. Менә ай башыннан ук кайбер кешеләр роза, хризантемаларга, чәчәк бәйләмнәренә, композицияләргә заказ бирә башлады. Аларны эшләпә формасындагы тартмаларда ясыйбыз. Һәркемнең теләге завогы исәпкә алына. Хәзер алдагы еллардан аермалы буларак кибетләрдә Россия чәчәкләре күп. Эшмәкәрләр шул рәвешле импортны алыштыру проблемасын хәл иттеләр. Чәчәкләрдәге җитешсезлекләрне күреп булмый ди чаллылылар. Ата-аналарның күпчелеге өчен букетны 1 сентябрьгә сатып алу традициягә кергән. Мы же доверяем учителю самый дорогой. Чәчәк бүләк итү ул зур хөрмәт билгесе. Шул рәвешле укытучыга ышануыбызны, аңа таянуыбызны күрсәтәбез. У меня старшая дочка идет в 1 класс. Минем олы кызым 1 сыйныфка бара. Укытучының күңеленә хуш килерлек чәчәкләр сатып алабыз. Минем үземә роза чәчәкләре бик ошап бетми. Зур хризантема бәйләмен бүләк итәсем килә. Бәяләр төрле ди сатучылар. Бер чәчәкнең минималь бәясе уртача 100 сум, композицияларга 60-ка кадәр чәчәк керә. Барысы да сатып алучының теләгенә карап ясала. Көзге тематик букетларны флористлар алдан ук заказ бирергә киңәш итә. Ажиотажны алар 1 сентябрьгә фаразлый. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы.